Bu günlerde автор başkarışı Firdus Temayev tılsımşı rolün ütedi. Ol korreksion internet mektep okuşularına көтәренке keyif, unutulmaz tesirler hem mucizalarga şanı bülek itti. 5-nji yıl rәттә Firdus Temayev үзенең иҗат төркеме белән коррекцион интернат мәктәптә хәйрия концерты куя. Биредә аны түземсезлек белән көтеп алалар. Firdus Temayev шадыл, бик яхшы җырлар җырлый. Ул минем гел авылдашым, мин үзем дә Нижинулаттан. Ул гел матур концертлар куя, гел шулай килеп торсын. Гел матур концертлар куйсын. Шушы яшь тамашачылар арасында җырчының барлык җырларын яттан белүчеләр дә бар. Ришат Мингатин шундыйларның берсе. Ул үзе дә җырчыга кушылып аның җырларын башкарды. Ришат әде икәүсенә гәле би. Әде, мен шулай матур әйтәм. Басабыз да хәзер. Коррекцион интернат мәктәп җитәкчесе Ленар Манапов белдергәнчә, мондый җанлылык белән үтә торган концертлар биредә еш булмый. Бүген без үзебезгә озакка сакланып кала торган позитив алып калдык. Ул Фирдус Тямаевка барлык коллектив исеменә рәхмәт хаты тапшырды. Фирдус Тямаев буш кул белән килмәгән, күңел күтәренкеле белән бер рәттә мәктәпкә ЖК телевизор бүләк итте. Автор башкаручы сүзләренә караганда, мондый очрашулар алга таба да булачак. Инде генә сәхнәләрдә җырласак та инде генә Татарстанның гомумән Рәсәйнең инде генә мәдәният йортларында чыгыш ясасак та, наша бәләкәй класста шушы балалар белән шушы концертка җитмәй, аларның җылалкышлары бер кая юк. Хәтта килмәсеннәр инде. Шуннан да аларның җылалкышлары бер кая юк. Алардан ак энергия, алар чын йөрәктән чын күңелдән кул сабалар. Шундай мин менә концерт куйганнан соң үземә энергия алам. Коррекцион интернат мәктәп җитәкчесе Ленар Манапов белдергәнчә, бу мәктәптә яклауга һәм җылы сүзгә мохтаҗ балалар тәрбияләнә. Шуңа да мондый концертлар аларның күңелләренә шатлык исти, сәламәтлеккә уңай тәэсир итә ди коррекцион интернат мәктәп коллективы.